Үзеңне изоляцияләү чорында Яшьләр эшләре идарәсе социаль челтәрләр эшен активлаштырды. Яшьләр клублары җитәкчеләре һәм белгечләре аеруча туры эфир алып бару буенча остарды. Добрый день. Хәерле көн, минем исемем Екатерина. Мин менә шулай итеп карбава ясыйм. Яшьләр белән эшләү буенча белгеч Екатерина Кубышкина беренче мәртәбә антистресс уенчык ясау буенча мастер-класс күрсәтте. Туры эфир алып барырга аны беркем дә өйрәтмәгән, моның өчен аңа күнекмәләр ясарга туры килгән. Теманы ул үзе уйлап тапкан. Антистресс уенчыгы үзеңне изоляцияләү чорында киеренкелекне бетерүгә булышлык итә. Я предлагаю многим ученикам... Мин укучылар һәм аларның әти-әниләре өчен әлеге уенчыкны ясарга тәкъдим итәм. Карагыз әле нәрсә килеп чыкты. Бу уенчыкны кулга алуга ук кәеф һәм күңел күтәрелә, ди Екатерина Кубышкина. Иш шартларында, мәсәлән, кикбоксингка өйрәнергә була. Кикбоксинг инглизчәдән кул һәм аяк белән көрәш дигәнне аңлата. Әлеге спорт төры белән иш шартларында да шөгыльләнергә була. Моның өчен өйнең иркен, түшәмнең исә биек булуы кирәк. Онлайн-тренировка рассчитана... Әлеге спорт түрі белән махсус җиһазланган спортзалда шөгыльләнү кулайрак. Иш шартларында исә аның буенча булган белемне арттырырга була. Бу спорт түрі белән егетләр дә, кызлар да шөгыльләнә ала. Иң мөһиме, моның өчен биек түшәмле, иркен бүлмә сайларга кирәк, ди Ринат Хөснетдинов. Онлайн режимда яшьләр темаларына өйрәтүче мастер-класслар, уку күнекмәләр зәй яшьләренең ялын төрләндерә. Алда исә кызыклы конкурслар һәм призлар. Форсатны кулдан ычкындырмагыз. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.